Хәерле сәгатьтә Сәлам телеканалында Ишембай яңалыктары студияла Милә Мәзитова. Бүгенге сыгарылыш тураһында кыскаса. Кала һәм районда үткәрелгән ел укытучысы 2020 конкурсының муниципаль этабы тамамланды. Сәлих авылы халкы Айык авыл конкурсында катнаша. Ишембайда яшәүче Нуриддин Хисамиддинов бер буатлык гомер байрамын каршыланы. Кем иң күп балык каптыра калабызда балыкчылар өчен үзенчәлекле конкурс үтте. Ватанды хаклаучылар көнендә Куштау итәгендә хәрби илһөярлек ярышлары үтте. Күптән түгел Кала һәм районда үткәрелгән ел укытучысы 2020 конкурсының муниципаль этабы тамамланды. 28-нче тапкыр үткәрелгән сарала быел яңгыһы 35 укытучысы һәм шул исәптән 15 тәрбиясе катнашты. Муниципаль этаптың төрле турларында бәйгеселәр үзләренең осталыктарын, һәләтләрен күрһәтте һәм иң мөһиме тәҗрибә уртаклашты. Кала мәдәният һарайында үткәрелгән тантаналы кисәлә иңеңдәр билдәләнде. Артабан киләһе ятмала. Гыйнуар адактарында старт алган укытучысы йылы 2020 конкурсының муниципаль этабы йылдагы саяндлы һәм кызу барды. Тәүге этапта педагогтар каланың 2нче мәктәбендә «Мин укытучысы» дигән темага эссе язды. Ә инде тәрбияселәр 27нче балалар баксаһы базаһында осталык дәресләре күрһәтте. Тәрбиясенең иң тәүге сифаты ул балалар ярату. Балаларда әгәр дә яратмаһаң, уларга үзеңнең матур сифаттарыңды күрһәтә алмаһаң, һин был эштә эшләй алмайһың. Был эштә безнең төрле һөнәр дип әйтергә була, төрле һөнәрдә дип әйтергә була. Без шунда ук тәрбиясебез, шунда ук актербыз, шунда ук доктор да була алабыз дигәндәй. Чөнки без балаларның ниндәй каким здоровьем приходит вот ребенок. Ниндәй һаулыктары ла төрлесе булып китә. Без бөтен әмәне бер вакытта белергә тиешбез, күрергә тиешбез, күрә белергә тиешбез. Финал өлештә иһә бәйгеселәр үзләре әзерләгән белем бирү проектын тәкъдим итте. Түңәрәк өстәлдәрдә фикер алышты. Бәйгеселәр әйтүенсә, конкурс уларга үзләрен күрһәтүдән тыш бер-бере менән тәҗрибә уртаклашырга ла мөмкинлек биргән. Я приняла участие в данном конкурсе, потому что хотела попробовать свои силы, посмотреть выступления своих коллег, поделиться своим опытом, набраться опыта у других. Для себя я узнала очень много нового и, надеюсь, буду применять этот свой опыт в своей дальнейшей работе. Барлык һынауҙарҙы ла уңышлы үткән бәйгеселәр Кала мәдәниәт һарайында үткән тантаналы кисәлә тәбрикләнде. Улар өсөн баштан янып көйгән уҡыусылар, ата-әсәләр дә килгәйне. Шулай итеп, сәхнә түрендә ел уҡытыусыһы 2020 муниципаль этабының еңеүселәре билдәләнде. Конкурсанттарға грамоталар, гөлләмәләр тапшырылды. Бұл конкурста мин тәүге тапкыр катнаштым. Балаларды бик яратам. Мин бәләкәй сактан тугандарымды карап үстергәнгә шулай яратамдыр инде. Балалар баксаһында ла бик оҙаҡ кына эшләнем. Һуңнан менә мәктәпкә эшкә килдем инде. Мәктәп балалары менән эшләү бик күңелле. Бөтә төр конкурстарда ла бергә катнашабыз. Балалар менән һәр төрлө призовой урындар алабыз. Балаларды яратам. Муниципаль этапта еңеүселәр артабан республика этабында Кала һәм район данын яклаясаҡтар. Милә Мәзитова, Айнур Рәхмәтов, Илназ Бикҡужин, Ишембай хәбәрҙәре. Бөтә донъя башҡорттары ҡоролтайы Айыҡ ауыл конкурсына старт бирҙе. Айыҡ ауыл республика конкурсы муниципаль райондарҙың ауыл биләмәләре араһында уҙғарыла. Беҙҙең район был конкурста беренсе йыл ғына ҡатнашмай. Үткән йыл Маҡар ауыл советы ауыл биләмәһе республикала 2нсе лайыҡлы урын алғайны. Был юлы Сәлих ауыл халҡы ла конкурста ҡатнашырға теләк белдерҙе. Артабан тулыраҡ киләһе ятмала. Хәҙерге ваҡытта ауылда 157 йорт иҫәпләнә. Барлығы 800 кеше йәшәй. Ауыл йылдан-йыл матурлана, төҙөкләнә. 2015 йылда ауылға бәрәкәт өҫтәп, мәсет асыла. Әгәр ауыл халҡы Алла йорто булған мәсеттәргә йөрөй, йомаларда, ғәйет байрамдарында ихлас ҡатнаша икән, был кешеләрҙең иманға ҡайтыу билдәһе ул. Ауыл мәсете имам хатибы Раушан Ҡусҡаров та шул фекерҙә. Безнең йомға һайын, хәзер менә нисә йомға, бер 3 ай, шул антиалкоголь программаһының вәғазын алып барабыз. Һәр йомға, әле азағы 2 йомға мында риба вәғазы булды. Аңарсы беҙҙең булды антиалкоголь пропаганда вәғазы булды. Ул яҡтан эш алып барабыз. Аны
мәсеттә генә түгел, авылда искән кешеләрне дә күрһәк тә әйтеп барабыз. Әйбәте мәсеткә йөр, алай итеп йөргәнчә. Сәлих авылы мәсет авылга ям өстәп кенә тормай. Халык иман йортына бик күпләп йөрөй. Яшьтәр дә акрынлап кына тартыла икән. Яш буынды халык йолаларын хакларга, якларга өйрәтүсе олы яшьтәге кешеләр Сәлих авылында ла етерлек. Авыл хатын-кызлары буш вакытта мәдәният йортына йыела. Үзләре яраткан төрле кул эшләре белән шөгыльләнеп, бер-берсе белән аралашып, һөйләшеп кайта улар. Үз осталыктарын яшь буын белән дә теләп уртаклаша. Был түңәрәктә без 2014 елның январынан йөри башладык. Группала 9 хатын, барыбыз да пенсионерлар. Бәйләүгә белмәгән хатын-кызлар да бәйләргә өйрәнделәр. Бәйләү белән тырышып, һөйнешеп шөгыльләнәбез. Авылдың киләсәге яшьтәр кулында. Ата-әсәй нигезен корытмай, уны һавытмай, үз көстәре белән матур итеп йорттар һалып, бына тигән итеп яшәп ята бында яшьтәр. Берничә ел элек ремонтланып, мәктәп бинаһында асылган балалар баксаһының гөрләп торуы быга асык мисал. Сәлих авылында балалар баксаһы 2017 елда асылды. Әлеге вакытта 21 бала йөрөй. Алар һау сәламәт үткен өчен бөтә шартлар да бар. Сәлих авылының тагы ла бер горурлыгы, яме, олы яшьтәге кешеләрдән күп булуы. Улар тугандарының, якындарының гына түгел, авылдаштарының олы төрәге, ярдәмсеһе, кәңәшсеһе булып яшәп ята. Шундайдарның бере ул Флюра Инәйрсланова, хезмәт һәм тыл ветераны. 5 балага гомер биреп, уларды башлы күлле иткән инәйдән урамда эсеп йөргән яшьтәргә йөрәге әрней. Балалар evde haklap, eşmeğince terkiple yolga bakıp udege Natır kişilik ötürhәгез булмай микән? Юк инде. Айык авыл конкурсында катнашырга теләк белдергән Сәлих авылы халкы һәүтемсәгенә яшәп яткан күк булһа ла, бында яшәгән һәр кемдән олы кесәһенең бер изге теләге бар. Авылда искән кешеләр булмаһын, Ходай биргән гомердә һәр кеше айык тормышта үткәрһен. Хәнә Максутова, Айнур Рәхмәтов, Ишембай хәбәрдәре. Калабызда яшәүсе бөек ватан һугышы ветераны Хисаметдинов Нуретдин Кашафетдин улы үзенең бер буатлы гомер байрамын каршыланы. Ул 100 яшендә лә теремек һәм еңел хәрәкәтле. Һугыш яланында дошманына аяусыз, эштә бер кемгә лә ал бирмәс калды район хакимияте башлыгы Азамат Абдрахманов тәбрикләне. Республика итәкчесе Ради Хабировтың котлау телеграммаһын тапшырды. Ярый, зур рәхмәт. Мине зурлаган өчен. Тыныч яшәгән кеше озак яшәй. Тыныч яшәмәгән кеше байлык күп, алар тизрәк дөнья белән хушлаша. Нуретдин Хисаметдинов 1941 елда бөек ватан һугышына китә. Мәскәүдән Берлингаса хәрби юл үтә. Курск дугасында һугыша. Берничә тапкыр яралана, госпитальдә ятып сыга. 100 яшьлек һугыш ветеранының күкрәген Кызыл йондыз ватан һугышы ордендары, бик күп медалдар бидәй. Һугыштан кайткас гомер буе водитель булып эшләй. Юбилярды котларга был көндә уның балалары, ян-янсәрләре бүләсәләре лә килгәйне. Кала һәм районыбызда гаиләләр өчен төрле үзенчәлекле конкурслар ел һайын үткәрелеп тора. Күптән түгел хакимияттың яшьтәр эшләре буенча комитеты белгечләре балык кармакларга яратучылар өчен кызыклы бәйге үткәрде. Балыкчылар үзара таһлыкта, осталыкта һәм иң күп балык каптыруда ярышты. Артабан киләһе сюжетта. Был көндә иртән иртүк Кузьмин буаһы балыкчыларның шат тавыштарынан гөрләп торды. Районның яшьтәр эшләре буенча комитетыннан хәбәр итүләренчә, сара сәламәт яшәү рәвешен пропагандалау, халыктың балык тотуга кызыксынуын арттыру, гаилә белән ял итүде популярлаштыру максатында үткәрелә. Бик нык шатландырды. Катнашучы балалар, гаиләләр белән бергә, хатындары белән матур итеп ошында килеп, тиз генә үзенең лункаларын әзерләп куеп, балык тотып ултыруы бик шәп хәл инде. Һәм инде киләсәк елларда ошо матур фестиваль конкурсын мотлак дәвам иттербез дип ышанабыз. Балыкчылар арасында тәүге тапкыр килгәндәре лә, бәйгелә берничә тапкыр катнашкандары ла етерлек. Ә бына гаиләһе белән килгәндәргә карап, күңел һөенә. Ишембай калаһында яшәүче Фәнил Фараритдинов үзенең балыкчы булып китү тарихын да һөйләп алды.
Qayным уговаривать etip әйдә барып карак дип әйтәм ки, тавыкта анда ничә вариант дип әйткән. Мин яй көне без уже бәләкәйдән инде шул. Кышкылыкка менә шулай әйдә дип апсыгып киттеләр дә. Бер килеп утырып карагайным, шуннан охшап китте инде. Шуннан кызым тоже бер ел яй көне йөрүнде. Кышкылыкка менә апсыккайным. Хәзер апкайтып та алмай. Балык тоторга Фәнил Фариддинов хәзер кызы Милана менән йөрәй. Милана бәйгелә иң яшь балыкчы. В основном балалар компьютерда утыралар да, уйныйлар да. Шуның менән әйтә. Монда хоть бала свежий воздухта ял итеп, монда компьютерда уйнап утыргансы бу лучше инде. Бер яктан хоть чистый воздух, һава еткәп, рәхәтләнеп утырып. Ишембай Салават Өфе Стәрлетамак калаларына килгән 34 балыкчының күңелендә был көн оҙаҡ һаҡланыр. Хәнә Мәҡсүтова, Айнур Рәхмәтов, Ишембай хәбәрҙәре. Ватанды һаҡлаусылар көнөндә Ҡуштау итәгендә хәрби илһөйәрлек ярыштары үтте. Еңеү тип аталған турнир бөйөк еңеүҙең 75 йыллығына арналды. Сарала Ғафури Стәрлетамаҡ райондарынан һәм Салауат, Мәләүез, Стәрлетамаҡ, Ишембай ҡалаларынан 6 йыйылма команда ҡатнашты. Турнирҙа кадеттар, йәш армеецтар, хәрби илһөйәрлек клубтары тәрбиәләнеүселәре 15, 17 һәм 18-30 йәш категорияһында бәйге тотто. Ҡатнашыусылар сафта йөрөү, Калашников автоматын һүтеп йыуҙа, винтовканан, уҡтан атыуҙа, граната ырғытыуҙа көс һынашты. Вот такие мероприятия, как наш межмуниципальный турнир, они как раз призваны готовить ребят, в первую очередь, к службе в вооруженных силах. И, конечно, здесь большое значение военно-патриотическое воспитание. Ошоның менән сығарылышыбыҙ тамам, киләһе осрашҡанға тиклем хушлашабыҙ. Һау сәләмәт булығыҙ.